Иминлек телим сезгә, хөрмәтле дуслар. Ялганны кире кагып, бер-берегезгә хакыйкатьне сөйләгез ди Алла сүзе. Чөнки ялган сөйләү Аллаһы каршында җирәнгеч гөнаһ. Җәза бирелүдән куркып, яхшы булып күренергә тырышып, яки нәрсәдәдер үз файдабызны эзләп, без балачактан ук алдаштык. Кемдер ешрак алдашты, кемдер сирәгрәк, бу юлы дөресен әйтү кемгәдер зыян китерәчәк дип уйлаган чагында гына. Мин дә үземне бер кайчанда ялганчыга санамадым. Минем кебек кайчакта гына дөресен әйтеп бетермәү яки бераз арттырып сөйләү ялганлау буламыни инде дип уйлаучылар күптер мөгаен. Ләкин изге Аллаһы каршында, зур ялганда, кечкенәсе дә Раббы өчен җирәнгеч һәм тамукка китерүче гөнаһ ди изге язма. Әгәр без ялганны калдырмасак, димәк без ялганны яратабыз һәм һаман Иблиснең кушканнарын үтәп, аның колы булып яшибез дигән сүз. Ялган сөйләү генә түгел, без кешеләр күп ялганнарга ышанып яшибез. Юк, мин ялганга ышанмыйм диярсез сез. Рөхсәт итегез сездән сорарга. Каян беләсез сез бу раслауның яки бу вакыйганың чын дөрес икәнен? Кемнең фикеренә нигезләнеп сез моңа ышанасыз? Дөньядагы һәр кеше ялган ди Алла сүзе. Димәк, кешеләр сөйләгән һәр нәрсәгә дә ышану безне ялган уйда, ялган фикердә калдырырга бик мөмкин. Кемгә генә ышанырга соң ул чакта? Әлбәттә, Аллаһы Тәгалә генә хак, аның сүзләре генә чын хакыйкать. Мин хакыйкать юлын табарга теләдем. Шуңа күрә Коръәнне дә, Библияны да укып чагыштырырга, кайсысы соң буларның Аллаһының чын сүзләре икәнен аңларга теләдем. Коръәнне һәм изге язманы, Библияны чагыштырып, кат-кат укыгач, миңа шул ачылды. Бары Гайса генә гөнаһтан пак һәм аның телендә генә һич кайчан ялган булмаган ди Библиядә, Коръәндә. Гайсадан башка барлык пәйгамбәрләр дә гөнаһлы җир кешеләре генә булганнар. Димәк, әгәр Аллаһы турында без Гайсадан башка гына белергә теләсәк, бу безне адаштыру юлына алып китәчәк. Чөнки җир кешеләре түгел, бәлки күктән Аллаһы яныннан килүче зат кына аның турында чын хакыйкатьне белә һәм сөйли. Әгәр кемдер Аллаһы турында Гайса аңлатканча түгел, башкача сөйли икән, димәк, аның өйрәтүе Аллаһыдан түгел. Гайса Инҗилдә булай ди: "Минем өйрәтүем үземнеке түгел, бәлки мине җибәрүченеке." Аның ихтыярын башкарырга теләгән кеше бу өйрәтүләрнең Аллаһыданмы икәнен яки үземнән генә сөйлим микәнен белер. Үз исеменнән сөйләүче үзенә дан эзли, үзен җибәрүченең данын эзләүче эчкерсез һәм аңарда ялган юк. Сезгә хак сүз әйтәм. Минем сүземне тыңлаучы һәм мине җибәрүчегә иман итүче кеше мәңгелек тормышка ия була. Ул кеше хөкемгә дучар булмаячак, чөнки инде үлемнән тормышка күчте. Нинди искиткеч вәгъдәләр! Телендә һич кайчан ялган булмаган Гайсаның вәгъдәләренә сез әле һаман ышанмыйсызмы? Кешеләр күп ялганнарга ышанып яшиләр. Аларның ялган икәне турында уйланмыйлар да. Мәсәлән, без хатын-кызлар ышана торган ялганнарның берсе «Ирем мине бәхетле итәргә тиеш» дигән фикер. Туйларда кияү белән кәләшкә чын мәхәббәт һәм ак бәхетләр теләү яхшы юла. Әмма ни өчендер ир кеше «Хатыным мине бәхетле итәргә тиеш» дип өметләнә, хатын «Ирем мине бәхетле итәр» дип ышана. Ләкин һәр гаиләдә озакламый үпкә, ачу, канәгатьсезлекләр, тормыш күгендәге матур өметләрне юкка чыгара башлыйлар. Тыштан матур күренгән гаиләләрдә дә гадәттә озакламый тәүге кайнар хисләр сүрелә, көткән хыяллар болыт кебек тарала башлыйлар. Озак бергә яшәп инде гомер көзен каршылаган парлардан да бер-береңә тора-бара күнегәсең инде, бер-береңә иптәш булып, балалар хакына,
Оныклар хакына бергә яшисең инде дигән моңсу гына сүзләрне ишетергә туры килә. Без көткән бәхет, без хыялыбызда йөрөткән мәхәббәтме инде бу? Җитмәсә, тормышыбызда безне көтеп кенә торучы ширләр, картаю, котылгысыз үлем, булар һич кемне шитләтеп үтмәячәкләр бит. Нишләп алайсың? Сезнең уйланганыгыз бармы? Хатыннар еш кына былай дип җавап бирәләр. Мин аның шундый икәнен белсәм, аңа кияүгә чыкмаган булыр идем. Ул мине бәхетсез итте. Яисә, тормышыбызда шул кайгыны Ходай җибәрмәгән булса, без бәхетле булган булыр идек. Алла сүзен белгәнгә кадәр мин дә шундый ялганга ышанып яши идем. Ягъни, мине ул кеше бәхетсез итте. Яисә, Алла миңа бәхет насип итмәде булып чыга. Бу дөрес фикер түгел ди Алла сүзе. Беренчедән, Алла дөньяга килгән һәр кеше бәхетле булсын өчен инде барысын да эшләгән. Димәк, ул безнең бәхетле булуыбызны бик тели, чөнки ул безне ярата. Ләкин бәхетне һәркем үзенчә аңлый. Аллаһы безгә мәңгелек бәхет бирергә тели. Бу дөньядагы гомер шул бәхеткә бару өчен вакытлыча сынау юлы гына. Икенчедән, кеше безгә бәхет бирә алмый. Алла кешегә мондый вазифа йөкләмәгән. Бу иң катмарлы эшне Алла үзе өчен калдырган. Димәк, тормыш иптәшем мине бәхетле итәргә тиеш дигән фикер бу ялган фикер. Тагын киң таралган һәм мин дә шуңа ышанып яшәгән бер ялган фикер турында әйтәсем килә. Монысы гариплек яки шир гөнаһларың өчен Аллаһның җәзасы дип уйлау. Бер кеше тумыштан сукыр була. Шәкертләре Гайсәдән: "Остаз, бу кешенең сукыр булып тууы кемнең гөнаһыннан? Бу кеше үзе гөнаһ кылганмы, әллә ата-анасымы?" дип сорадылар. Гайсә җавап бирде: "Бу кеше үзенең гөнаһы өчен дә, ата-анасының кылган гөнаһы өчен дә сукыр түгел. Ул аның авыруы аша Аллаһы эшләре күренсен өчен сукыр булып туды." Ничек без дә җитезбез Гайсәнең шәкертләре кебек, бу шир яки гариплек кешенең үзенең яки ата-анасының гөнаһы өчен бирелгән дип уйларга. Булай уйлау шулай ук ялган фикер. Ни өчен дигәндә, без кешеләр барыбыз да гөнаһлы бит, һәм бер кеше икенчесеннән гөнаһлырак түгел ди Алла сүзе. Алар миңа караганда гөнаһлырак дип уйлау үзе үк тәкәбберлек. Чөнки алай уйлау, мин алар кебек үк түгелмен, мин яхшырак дию була. Гайсәнең җавабыннан шуны аңлыйбыз. Сукырлык, гариплек яки төрле ширләр кешеләрнең гөнаһлары өчен бирелми. Ни өчен бирелә? Аллаһы эшләре күренсен өчен ди Гайсә. Ягъни, кешеләр Аллаһының кодрәтле һәм куркыныч эшләрен күреп, аны хөрмәт итәргә, аны белергә, аңа борылып гөнаһларыннан тәүбә итәргә, Аллаһының әмерләрен үтәргә теләсеннәр өчен. Аллаһының сүзләрен җентекләп укып өйрәнүче гомере буе үзенең күп ялганнарга ышанып яшәгәнен күрәчәк. Раббының хакыйкать сүзләре генә һәр ышанучыны ялганнардан арындырып, иреккә чыгара. Гайсә әйтә: "Минем сүзләремне тотсагыз, чыннан да минем шәкертләрем булырсыз. Сез хакыйкатьне белерсез, һәм хакыйкать сезне ирекле итәр." Димәк, ялганда һәм адашу юлларында калмас өчен хакыйкать юлын белергә, шул юлга керергә һәм аның буенча барырга кирәк. Хакыйкать юлы ул Гайсә юлы, чөнки кешеләрнең гөнаһларын кичерү өчен Аллаһы тарафыннан күктән җибәрелгән Гайсә былай ди: "Мин юл, хакыйкать
һәм тормыш. Атам янына алып бара торган миннән башка юл юк. Кешеләрне алдау өчен шайтан бик күп диннәр уйлап чыгарган. Дин юллары күп ул, ләкин Аллаһы янына илтүче хакыйкать юлы бер генә. Ул Гайса Мәсих. Кадерле дуслар, ялган фикерләрдә, шайтанның куллыгында калып, аның белән мәңгелек тамукка дучар булмас өчен, Инҗилне укып, Гайсаның сүзләрен күңелләрегезгә салыгыз. Гөнаһларыгыз өчен тәүбә итегез. Гайса сезнең йөрәкләрегезне изге каны белән юып, бар ялганнардан чистартыр, азатлык һәм чын тормыш бирер. Сез хакыйкатьне белерсез, җаныгыз иреккә чыгар. Киләсе чыгышымда, Ходай насыйп итсә, Аллаһы янындагы тормышка илтүче бердән-бер тар юл турында сөйләргә телим. Сезгә һәм якыннарыгызга Аллаһының мәрхәмәте килсен. Амин.